25 август көнне Уфа мәркәзебездә урнашкан Ихлас мәчетендә зур бәйрәм, халкыбызның бөек шагыйре Муса Җәлилнең хәтер кичәсе үткәрелде. Шагыйребезне улылап, искә алырга мәртәбәле зыялылар да килделәр. Исемен ишетсәм дә елыймын. Муса Җәлил белән безнең гаиләбез бергә булды. Иң беренче гаиләне төзегәч, иптәшем белән иң беренче менә шул Муса Җәлилнең хәбәрен ишеттек. Шуңа күрә бик якын күрәмен Муса Җәлилне. Мин мәктәптә укытканда Муса Җәлил турында бик күп сөйләдем балаларга. Бик күп китаплар җыйды. Иптәшем бик ярата иде аның шигырьләрен. Укытучылар белсеннәр иде. Все-таки укытучылар белмиләрдер, яшьләр особенно белмиләр. Менә аларга күбрәк әйтергә, сөйләргә кирәк. Алар белсәләр, алар балаларга да сөйләрләр иде. Бүгенге мероприятие шухатлы матур үтте, шухатлы матур әзерләгәннәр. Безнең Ихлас мәчете бигрәк матур әзерләнгән. Безнең бу Муса Җәлилнең мабит дәфтәрләрен алып кайткан бит безнең Каргалы авылыннан Утяшев Әмир. Алар күчергәннәр, аның белән бергә хезмәт иткән анда пленда вакытта. Шуннан соң Терегулов Нигъмәтулла, алар аны алып кайтып тапшырганнар. Әмир Утяшевны границаны үткәчтен дә эшелоннан алып калалар, арестовать итеп. Терегулов кайтып җитә. Шушы дәфтәрләрне ул Агишның хатынына Агиш язган шигырьләрне итеп бирә. Шул ук көнне барма, йөрмә диюгә карамастан Муса Җәлилнең шул дәфтәрләрен язучылар союзына итеп бирә. Шуннан оннан чыгып та өлгерәлми, арестовать ителәр дә, 4 елдан соң ул төрмәдә үлә. Утяшев Әмир 8 елдан соң чыга. Шуннан соң аларның Муса Җәлилнең бүтән ничек булганнарын язган ул, үзе дә шуларны халыкка җиткереп, соңгы елларын пленнан чагында ул Франциядә партизаннар отрядында хезмәт иткән. Аны соңыннан Герой Франция итеп тә орденнарын бирделәр, ниттеләр. Герой безнең Советлар Союзы герой итеп шул Утяшевны да ясарга иткәннәр иде. Анарга булмады инде. Озак гомер яшәп калды. Без Муса Җәлилнең багышланган ана шул алып кайтучылар турында Каргалы мәктәбендә күп кенә материал җыелды. И фильм, который показали о Мусе, меня очень взволновал. Я кое-что знал про Мусу. И в Казани бывал, и в Германии бывал. Но в таком сжатом виде сделан фильм с такой пронзительной болью за судьбу этого человека. Это очень волнует. Я сидел, ловил себя на мысли о том, что как жалко, что верующие были люди старшего поколения и не было пацанов. Вот как было бы здорово эту программу немножечко модернизировать, что ли, и показывать в школах, или школы приглашать сюда. Это очень здорово. Во всяком случае, как человек, у которого в марте 1942 года не стало папы, я даже помню День Победы в Уфе. Вот легкий дождь был 9 мая, и город был тогда деревянный, и вдруг шум на улице. Мой старший брат открыл ставни
и выпрыгнул на улицу прямо через окошко, и там все уже кричали, целовались. Это же незабываемая история нашей страны. И вечер, который здесь прошел сегодня, посвященный великому человеку Мусе Джалилю, это ведь тоже должно быть незабываемо в сердце каждого российского человека, православного, мусульманина, иудея. Он же герой для всех. Подвиг, он и есть подвиг. И этот молодой человек, еще молодой человек, что он, 6-го года прожил-то там 30 лет с чуточкой, наверное, он же, ну, когда шел на эту верную смерть, он же не думал о том, что он татарин или русский, или еврей. Он шел за Родину. И это чувство патриотизма, оно сохранилось в старшем поколении. И даже вот в таких подранках, как я. И мне очень бы хотелось, чтобы у моего внука это чувство тоже было. Потому что если мы потеряем это, мы потеряем все. Вот я сидел на этом концерте и чувствовал, что из моего сердца чеканит серебро. И это очень здорово. Это очень здорово. Спасибо мечети, Хазрату, всем прихожанам, всем участникам этого незабываемого мероприятия. Шулар арасында танылган шагыйребез Марат Каримов та бар иде. Муса Җәлилне искә алып, ул булай диде. Халык шулай үзенең батырларын һәр вакыт хәтерләргә тиеш. Халык хәтерләсә, батырлар үлми. Димәк, безнең хәтер ул киләчәккә дә барачак. Безнең ана шул киләчәк, шул безнең милләтнең бөек улларын үзенең киләчәгенә алып бара, хәтер шулай ул ниләргә тереләргә үрнәк булып, аларның тормышы кала. Мин мәсәлән Муса Җәлилнең шигырьләрен бала вакытта укый торган идем. Аның Алтын чәч дигән либреттосы укыганым хәтердә. Ул бик күптәнге, мин малай вакыт әле укырга яңа кергә йөргән вакытта язылган әйбер ул. Ул менә шул гомер буена мин аның язганнарын шулай күңелдә сакладым. Шагыйрьләрнең, бөек шагыйрьләрнең шигырьләре тиреләрнең күңелендә һәр вакыт булырга тиеш. Ул шул яшәү ямен бирә. Искә алу кичәсе җыр-моңга да бай булды. Илаһилар иҗади ансамбле башкаруында илаһи җырлар яңгырады. Муса Мустафа улы Җәлилов белән бергә һәлак булган батырларыбыз Җәлилчеләр исемнәрен әйтеп, күккә кызыл шарларда очырдылар. Муса Җәлил белән очрашу бик ямьле тәмамланды. Хәзер сезнең карамакка, хөрмәтле телевизор караучылар, Муса Җәлилгә багышланган Ихлас мәчетендә үткән җомга намазын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Газиз ва газамәтле җәмәгать, бүген сезнең игътибарыгызга бөек ватан сугышы герое Муса Җәлилнең вафат булу көненә багышлап, аның хакында хәтер һәм аңа булган хөрмәтебезгә багышланачактыр бу җомга вәгазебез. Димәк, гаскәриләр һәм илне саклау, ватанны сөю хакында сүз барачак. Әйе җәмәгать, һәр милләтнең иң изге байлыгы азатлыгы һәм хөрриятедер. Дөньяда кешечә яшәүбез азатлык, хөррият булуына бәйле. Әйе, сугыш кешеләр өчен һич кенә дә тансык булмаган, ләкин халыклар тормышында юкка чыгару, юк итү мөмкин булмаган вакыйгадыр. Сугышка хәзерлексез, кирәк чагында йорты, иле, азатлык һәм хөррияте өчен матди һәм мәгънәви бөтен барлыгын бирмәгән милләтләр тарих сәхнәсеннән югалалар, яисә әсир буларак яшәргә мәҗбүр ителәләр. Бу җәһәттән
азатлык һәм хөрриятебезне саклау өчен һәр караштан көчле дошман яуына каршы торырга һәр вакыт хәзер булырга тиешбез. Нак халык дастаннарында әйткәнчә, байракларны байрак иткән өстендәге кандыр, туфрагы өчен үлсәң дә лайык ул ватандыр. Әйе, бу мәсьәләдә Бөек Раббымыз Табыш сүрәсенең 60-нчы аятында булай дип буйрган: "Вa'идду лахум маstata'tum min quwwati wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahu wa aduwakum wal akhirina min dunihim." Дошманнарыгызга каршы кешегез җиткәнчә куәт белән хәзерләнегез. Шундый хәзерлек белән генә Аллаһ дошманнарын һәм үзегезнең дошманнарыгызны куркыта алырсыз. Сезнең Аллаһ юлында сарыф иткән һәр нәрсәләрегезгә савабы камил бирелер һәм аларның савабын киметеп сезгә зулым булмас дип буйра Раббымыз Аллаһ. Әйе, җәмәгать, 20-нче гасыр тарихында икенче бөтен дөнья сугышы никадәр мөһим урын тотса, халкыбызның бу вакыйгада катнашлыгы Муса Җәлил шәхсе белән шул кадәр бөектер. Аның батырлыгы бөтен дөнья сугышы тарихында иң якты сахифалар белән бергә халкыбыз тарихында да иң якты сахифалардыр. Батырның Моабит дәфтәре мирасы ул үлмәс хазина, халкыбызның горурландырган, аның дәрәҗәсен гәүдәләндергән йөзек кашы. Булар халкыбыз тарихында гына түгел, бәлки бөтен дөнья әдәбиятында шаһана әсәрләрдер. Аның шигырьләре үлем белән бил алышканда, иң авыр минутларда да өмет ялкыны булып илһам биргәннәр. Бу дөньяда яшәр өчен бирелгән гомерне ничек файдалану, ватан, милләт өчен багышлау үрнәгедер. Аның үлеме гыйффәт һәм шәрифият дәресидер. Җәлил кебек батыр уллар тууы никадәр дәвамлы булса, шул кадәр халкыбыз да, милләтебез дә яшәячәктер. Безнең күп милләтле әдәбиятыбызга бер үк вакытта иң югары дәүләт бүләгенә, Советлар Союзы герое һәм Ленин премиясына лаек булган бөтен Россиядә бердән бер шәхес ул Муса Җәлилдер. 35 яшьлек Муса Җәлил икенче бөтен дөнья ватан сугышы алдыннан күренекле шагыйрь һәм язучы гына түгел, күренекле милли мәдәният эшлеклесе иде. Ул кайда гына булса да куанычлы һәм бәхетле минутларга бәя бирә белер иде. Хатта тоткынлыкта калып, иманын һәм рух көчен югалтмады. Жаза әрнеше эчендә ул 125 шигырь иҗат итте һәм ул Моабит дәфтәре шәкелендә дөнья әдәбиятының иң якты йолдызы булып балкыды. Һәм бүген дә шул балкыштадыр. Тоткында булган милләттәшләребезнең акыл һәм йөрәкләренә йогынты ясауның иң көчле коралы ул шигырь иде. Йөрәкләрдә ватанны сөю һәм аңа тугры калу хисен гәүдәләндергән рухи көч ул дуга, ул җыр иде. Җәлилчеләр үлемне дә әнә шулай моңлы дуга белән кабул иттеләр. Татары встретили смерть достойно, писал тюремный священник, ставший очевидцем казни Джалиля и его соратников в тюрьме Моабит. Известно, что Джалил покидали тюрьму не только с улыбкой, но и с песней. Тюремный священник был потрясен тем, что идущие на смерть, покидая каменный мешок,
все вместе запели какую-то песню на своем языке с молитвенником в руках. Дип яза. Әйе, азиз жамағат, милләтебез кішілік тарихының ең бұрынғы һәм ең шәрәфлі бір милләтедір. Тарихыбыз ғилім, мәғрифәт, мәдәният үрнәкләре белән бизәлгән. Бабаларыбызның шанлы, данлы каһарманлыклары белән тулыдыр. Халкыбызның мәшһүр шагыйре Ринат Харис җәнәпләре булай ди: җирнең кагылган сайын кыйла, кубыла ярчыгы, катламлары арасыннан былгар чыга дип яза. Бу кабаттанмас каһарманлыкларның бірден бір шишмәсе дә ул һич шиксез иманга ия булуыбыздандыр. Имансыз бір йөрәктә ватан һәм милләтне сөю булмас. Ватан һәм милләтне сөю бер-берсенә нык бәйле булганга күрә, буларның һәр икесе дә дини тойгы һәм дини хисләрдән айрым була алмас. Ватансыз милләт башкаларга буйсынып яшәр. Милләтсез ватан шүгәчәк, таралачак, динсез бір милләт һич шиксез изеләчәк. Шуның өчен дә безнең тарихыбыз һич бер вакыт йыгылмау, буйсынмау, шүкмәү, изелмәү гайрәтенең алтын сахифалары белән дә тулы. Нак өлкәннәребез әйткәнчә, җире, туфрагы хакына үлсәң далайык ул ватандыр. Туган җирен саклау хакына җанын фида кылырга әзер булмаганнарга һөҗүм ителгән, алар бүлгәләнгәннәр, дәүләтләрен югалтканнар. Бу насихат кышагына сыгынып яшәгән шушы мөбарәк ватаныбызның кадер шәрифен әбәди мәңгелеккә кавыштырган, кавышкан бабаларыбызның да безгә калдырган иң көчле, иң мөкаддәс бер аманатыдыр, бүләгедер. Бу бөек аманатны, газиз мәмләкәтебезне, гүзәл йортыбыз Башкортстанны бөтен күңелебез белән сөю, аның бөтенлеген, азатлыгын һәм хөрлегенең булуы өчен һәр төрле коркыныч һәм афәтләрдән саклау һәм дә бу хусуста даими уяу булуыбыз аны балаларыбызга, алтын нәселләребезгә җиткерү, мирас итү безнең һәм дини һәм милли вазифабыздыр, бурычыбыздыр җәмәгать. Чөнки ватанны сөю иманнандыр дип боерды сөекле пайгамбарыбыз. Бу иманга ия булу, ягъни ватанны сөю, фани дөньябызны җәннәт мисалы кебек ясауда иң мөһим вазифаларыбыздандыр. Азиз җәмәгать, безнең динебездә бәясе иксез шиксез кыйммәтле булган өч бөртек тамчы бардыр. Беренчесе халал юл белән ризык табу, тәэмин итәр өчен түгелгән маңгай теребезнең тамчысыдыр. Икенчесе ватан, милләт, дин һәм исламият өчен халак булган шаһидләрнең кан тамчысыдыр. Өченчесе кылган гынахларыбыз өчен Аллаһ каршында гафу үтенгәндәге күз яшьләребезнең тамчысыдыр. Газиз ва газамәтле җәмәгать, Муса Җәлил нәселләре бу халыкның мәгърур уллары һәм кызлары. Нәк галим әйткәнчә, галам бөек бер кешедер. Кеше дә кечкенә бер галамдыр. Муса Җәлил дә ул бер галам булып гомер кичергән кеше. Мәрхүмнең рухына
Ahli İslam cemaatimiz isminden bugün can yüreklerimizden dağalar kılabız. Çünkü 25 Ağustos 62 kişi 1944 yılda Berlin şehrinde Moabit türmesinde onun cazalap ötüreler, başını keseler. Hem onun bilen birge tağı da 12 kişinin halak iteler, şolarının dürtisi bizning Başkırstanımızdan. Ana şolay, biz barımızda, bırıngı babalarımızdan, etkelerimizden kalgan mirasını hiç kine bir zamanda unuturgat hakkımız yok. Çünkü millet itken onun ruhudur. Min bu mübarek cımga vakitinde ahli İslam cemaatimiz isinden tağı da ilimiz için şahitler hakkına cümlemizden selamlar bulsun deyip dualar kılmaktamın. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İnnallahu ve melaiketehu yusalluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme ensur men nasaraddin. Allahümme ensur men nasaraddin. Allahümme ensur men nasaraddin. Vahdi men kadeleddin. İbadallah. İnnallahu ya'muru bil gadli huvel ihsanihi huve itahidil qurba ve yenha ganiyil fahşa والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Куяшлы жырлар. Тик шағирге қора кетірегіз, һәм қолына қалам берегіз. Муса Жәлил. Тышта палаш, ой балтасын шарлый. Ишітілі қолын ишіктен. Көрмей палаш, ішке құяш үте, әне зорлық қына тишіктен. Тышта палаш, ой балтасын шарлый. Тұтқынның әйтер сөзлері көп. Язасы да әлі язасы. Язар еді, оның қаламы жоқ. Һәм жоқ оның тамшы қарасы. Тұтқынның язар сөзлері көп. Хақлық сөзі өз шарасын таба. Тұтқын шағир көрді нұрларыны. Дүния оқый бүгін нұрлар білән балқып тұрған güzel жырларыны, жыр бары-бар өз қарасын таба.